Söyleyisem de kilmi, divarga da şunun mağnasın görmeyim. Elle ılığaydım, belki köpni uyulayım, tik şulayda sınğı vakit ağır yıkılayım. Bir şılam barsını, dünyanın zarını, bizden neler kalır deyip devam narıga. Tarihlarda kaldı kumilip milli baylık, ondan başka bit yok yaşav anla halkım. Yalqın yanar gururluğun qaytar tatar, kaydasın siz tuğan tilin saklar canlar. Сегодняшний вечер у нас, он не совсем обычный. Так как мы здесь в штаб татар Москвы, мы обычно собираемся по профессии. Вот на той неделе мы собирали, так сказать, клуб врачей совместно со студентами. Или мы собирали силовиков вот две недели назад. Собирали на первый намаз, значит. А сегодня в связи с ситуацией в Татарстане, которая нас очень беспокоит, тревожит и заставляет о многом задуматься, нам здесь, татарам Москвы, потому что мы понимаем, что мы, хотя и живем в Москве, но мы очень болезненно это воспринимаем, значит, ситуацию в Татарстане. И вот мы каждый месяц сейчас решили провести такие встречи. Мы сегодня пригласили в штаб где-то в районе 70 человек совместно с Советом молодежи при полпредстве Татарстана. Мы собрали сегодня 70 человек примерно. И это люди разных профессий, где-то в районе от 20 до 30 лет, это молодежь. И нам было очень интересно их видение, как будет у нас ситуация с нашим родным татарским языком дальше. Мы пытались, чтобы они представили себя через 50 лет, через 30 лет, через 20 лет. Все ли они делают для этого, чтобы сохранить татарский язык? Год назад я принял решение, что надо что-то сделать на татарском языке, и учитывая тот факт, что я знаю огромное количество актеров с татарской национальностью, мы начали озвучивать сериал «Игра престолов». Это было очень сложно, потому что найти, во-первых, язык достаточно сложный. Это не современный язык, там псевдоисторическая тематика, да, есть определенные терминологии. Нужно было это сделать еще и на татарском языке и доступным, и понятным, и в то же время соответствовать уровню. Мы смогли собрать очень хорошую команду, действительно, известных даже людей я подобрал. Это Эльмира Калимуллина, финалистка проекта «Голос». Это Альбина Юсупова, наша однокурсница еще с Казани. Она закончила школу-студию МХАТ и сейчас играет в театре «Сатирикон». Искандер Нурезянов, тоже выпускник ГИТИСа. Байбулат Батуллин, сейчас вот молодой режиссер, недавно на Кинотавре, по-моему, какую-то премию получил за свой фильм. И Нафиса Хайруллина, тоже прекраснейшая актриса. Она играла в театре имени Гляскара Камала, сейчас она в Москве. И вообще просто чудеснейший актерский состав, с которым мы без никакой финансовой поддержки сделали эти пару серий с большим трудом и энтузиазмом. Это нам было действительно интересно, и мы хотим продолжать. Естественно, это было вот наше желание проявить себя творчески на своем любимом родном языке, скажем так, внести некую лепту в продвижение. И я считаю, что в современном мире именно для того, чтобы продвигать и сделать татарский язык интересным для молодежи и современным, нужно использовать как раз-таки нынешние технологии. Лорд Эдард Старк, мен сені өзімнің оң қолым итерге жинам. Патшаға юк дейіп болмай. Ирләр гел шулай диләр дәрәҗә турында сүз барганда. Гаиләләрендә, үз-үзләрендә шуңа ышандырырга ризалар. Мен сиңа өзімнің исемімні бере алмадым. Әмма минем қаным синде де аға. Яш бастарларға нәрсә кала? Төрле юллар бар, әмма күбесе төн сакчыларына кушылалар. Сез дошманнарны сайлый беләсез. Әлбәттә.
Я считаю, что даже те люди, которые становятся популярными в сфере актерской деятельности или в сфере, связанной с шоу-бизнесом, да, татары именно, к сожалению, многие забывают под влиянием популярности, да, откуда они пришли, и могут даже не сказать, что они являются татарами. И я считаю, что чтобы люди заметили, татары, да, кто в Москве живет, не связанные, например, может быть, с актерской сферой или с шоу-бизнесом, чтобы те люди, которые добились чего-то в шоу-бизнесе, могли смело и громко, например, в интервью или на каком-то выступлении сказать, что я татарин, и я этим горжусь, или вот я родился там, и если бы я там не родился, я бы не был бы сейчас здесь. И я хочу, чтобы вот новое поколение, молодежь, оно понимало, что татары, они целеустремленны, и они добиваются успеха, и это не стыдно быть татарином. Татарином быть круто. Нәрсә безне барыбызны да объединяет, да? Берләштерә. Нәрсә? Без барыбыз да татарлар, да? Туган телебез. Туган телебез раз, татарлар два. Безне объединяет история безнең. Наши предки объединяют, наша многовековая страдальческая история, да? Вот это нас объединяет. Нижегородские, рязанские, крымские даже, без барыбызга бер халык. Шулар безгә без аралашырга бергә тиеш. Бергә шул проблемнарны, ниләрне и татар телен саклап калырга мәскәүдә. Менә безнең ничек задача. Ә ничек аны, в каких формах эшләргә? Без күрәбез, что менә сезнең арада сезгә без готовы булышырга в плане карьерного роста, например, да, вот то, что без җыяклар шул булдылар, то врачи, строители, ниләр. Сез шулай итеп бергәләшеп, какой-то, чтобы карьерный рост вы достигли, да, чтобы вы в Forbes вошли, может быть, да, может быть, вы высоких каких-то достижений нашли. Нигә ул кирәк. Шуннан соң сез шулай булгач, безнең национальный вопросларны решать. Ну, а менә ничек сез монда нәрсәдән башларга? Башларга, наверное, с привлекательность, да, судьба. Бала бакчаларынан. Башларга бала бакчаларынан. Ну, бала бакчаларынан. Ясли и детсады, это я вижу, например, это только частные. Да? Она минимум, например, в частном детском саду, да? 200 квадратов квартира точно такая, как здесь, частный детский сад. Допустим, почему не татарский, да? Частные школы, например, в Москве, да? Частные школы должны быть татарские. Должны быть у вас школы воскресного языка. Еще татар җыелып, кухняда татар телен сөйләшергә. Шуларны тыңларга балалар тиеш. Что балаларга да алар аңларга тиеш, что татар теле семьяларына түгел, что күршеләр белән дә, ниләр белән дә бит. Барыбер ике тел инде Мәскәүдә, шулай бит инде. Ну, монда никак не в Татарстане, монда балалар сорайлар, нигә ул кирәк, нәрсәгә ул татар теле, ничек менә, барысына да җавап бирергә. Поэтому очень на вас надеемся, очень в вас верим, вся надежда у нас на вас, а мы со своей точки зрения, значит, готовы во всем вам помочь. Вот было бы хорошо, если бы татарские песни попели, татарские какие-то вопросы бы обсудили, да. У нас много здесь. Вот есть дом Асадулаева, там 24 кружка действует, да. Есть у нас совет молодежи, значит. У нас есть совет молодежи Башкирии, мы тоже общаемся. Мое мнение, вот башкирский, там студенческий клуб, татарский, ну что разделять уж. Как-то вот мы сторонники, чтобы они были вместе всегда уже без примерно это тоже. Вот поэтому. Вот за последние 2 года у нас 12 раз собиралось в Кремле татары по 6 тысяч, да? Такого тоже никогда не было. Вот. А что вот важно, зачем молодежи вот татарский, так сказать, упорга, вот тоже надо это решить, так сказать, вопрос. Понять. Упорга? Сохранить язык, чтобы общались потом. Ну, это правильно. Вот первое, у вас ощущение татарина. Так да, ощущение, что вы ощущаете татарин. Вы уже ощущаете, что вы продолжитель великой истории. Вы ощущаете, что вы татарин. Значит, до вас много поколений его пронесли и до вас дошли. Значит, да, очень обидно бывает вот эти совместные браки, что-то, когда, значит, татарский язык теряется. У нас у татар есть, значит, такая особенность ассимилирования, да. Мы, каждый по себе татарин, вот наша политика штаба, каждый татарин сам по себе, он должен больше добиться, он должен на 2 раза больше от пола отжаться, да, он лучше должен учиться, он быть физически, и английский, и французский он знать должен, и он добиться в жизни должен, потому что татарская нация сейчас пребывает в таких вот этих трудностях. Вот зачем татарский язык? Чтобы ощущать себя татарином, у кого-то оно есть, у кого-то оно нет. Это в душе. Зихен говорят, миллят,
иман, не сүзлер бар. Вот как, дан, вот как по-русски это перевести? Вот есть это или нет этого? Вот это если есть, это очень хорошо. Если нет, наша задача это объяснить вот эту вот необходимость, объяснить нужность и объяснить вот этот вот рычаг самосовершенствования личностный, чтобы он через татарский вот этот вот воспринятие, чтобы он самосовершенствовался и достиг в жизни больше намного, чем другие. Все татары должны быть как-то вот объединяться. В подъезде живут татары, соседи. Вы встретитесь с ними, поговорите на татарском языке. В группе, если учатся, или на работе. Вот часто, наверное, вы тоже встречаетесь. Вот идете в Сбербанк, смотрите, значит, имя, фамилию на татарском языке, да, или в больнице. Вот попробуйте с ней поговорить на татарском языке. Они разговаривают. А почему? Зур шәһәрләрдә мин үземчә әйтәм инде, кешеләр кыенсына. Мин үзем кыенсына дим татар телендә сөйләшергә. Әзрәк татарлар белән аралаша башлагач, инде сөйләшеп китеп, әзрәк үз телендә сөйләшеп алгач, үсә, күбрәк җыела кешеләр арасында аралаша, татар теленнән кыенсынмый башлайсың. Һәм кыенсынмас өчен нәрсә булырга тиеш? Булырга тиеш мәдәният, гырырланырлык. Син татар телен оныта башласаң да шәһәр эчендә, син мәдәният аша аны яңадан укый башлайсың, өйрәнә башлайсың, яңа сүзләр табасың. Мин үзем мәдәният аша кирдем. Менә мубай җырларын тыңлап, үземә татар культурасы мәдәният аша керә башладым, таный башладым яңа татар сүзләрен. Шулай. Син нәрсә уйлыйсың? Татар теле саклау. Беренчедән, зур шәһәрләрдә саклап була телне гаилә аша, гаилә эчендә сөйләшсәләр татар телендә һәм оялмасалар татар исемнәрен балаларга бирергә, һәр вакыт үзләре арасында аралашып, өйрәнеп торсалар, тел сакланыр дип уйлыйм. Һәм мин укыйм татар халкы тарихы буенча һәм әйтәләм, мин үзем татар теленә кирип киттем, үземнең образованием аша, үземнең университет аша, һәм элек мин күп алай уйламый идем тел турында. Хәзерге вакытта уйлый башладым һәм минем өчен минем телем зур горурлык. Тагын ничек саклап була татар телен? Зур шәһәрләрдә. Мин уйлыйм, аралашырга кирәктер, менә мондыйрак штабларда, кайда татарлар җыела һәм бер-берсе белән танышып, яңадан үзенең теленең практикасын ачырга тырыша, шуның аша да сакларга була. Һәм дөрес әйттең син. Гаиләдә татарча сөйләшергә тиешләр, бала татар телен танысын өчен бер-ике чактан башлый. Мәктәптә электә бик укытмыйлар иде татар телен советлар заманында. Һәм ничектер тел 170 ел аша узып чыкты. Безнең кырга без сөйләшәбез татар телендә. Менә барыбер гаиләдән, барыбер өйдәге сөйләшүләрдән тора татар теле. Мәктәптәге һәм университеттагы татар теле белмим. Мин дөресен әйткәндә, мәктәптә татар телен белмәдем. Без укытсалар да, аңлатсалар да, мәктәптәге өйрәтү дөрес түгел. Бәлки яңа юл, яңа мәгариф юлларын тапсалар һәм яңа подходлар булса, мин үзем шулай гына татар телен саклап була. Халыкны халык булып, милләт итеп яшәтер өчен аларга тел кирәк, мөхит кирәк, то есть среда кирәк. Менә Рөстәм Фаизовичның зур бердә заслугасы дип әйтим. Чөнки ул менә татарларны җыштыра. Бу бәләкәй генә безнең мөхит, татар мөхите. Татар телен өйрәнер өчен менә Асылба йортында бар курсы татарский языка. Анда менә Лилиана дигән ханым укытадыр сезгә татар телен. Язылыгыз, барыгыз анда. Атнасынан бер мәртәбә ул, әгәр күбрәк булса, 2 мәртәбә укытыр. Кирәк булса, 3 мәртәбә укытыр. Ул бит тора сездән. Әгәр теләкләре күп бар икән кешеләрнең өйрәнергә, анда проблем юк. Аннан татарча бер Лилиана гына укытмый, тагы татар теле укытучылары бар. Барысы да үзебездән тора.
Әгәр без телибез икән татар булып калырга, ул чакта без татар булып калабыз. Әгәр теләйбез икән безгә барыбер кем булырга, ул чакта без татар булып кала алмыйбыз. Ә бит һәр кешегә ул барыбер була алмый, барыбер это равнодушие дигән сүз инде ул. Кешегә барыбер, хоть анда яңгыр яусын, хоть таш яусын, хоть әллә ни яумасын, вот, аларга барыбер шикелле. Ул шулай табигатькә генә караш. Милләтләрдә, халыкларга андый караш ул дөрес түгел. Чөнки менә карагыз инде, сез кебегез аралаша там, урыс яһүдләр белән аралашасыз. Анда культура турында сүз чыга. Ә сез нәрсә әйтәләсез? Сез бит белмисез үз культурагызны. Культурагызны белмисез, тарихыгызны белмисез. Күбесе вакыт сез дәшмичә каласыз. Чөнки аны әйтергә, сүз әйтергә, белергә кирәк. Тарихны белмәгәч, культураны белмәгәч, нәрсә әйтәләсең? Ул как будто безгә Пушкин, Александр Сергеевич, ул безнең культура түгел, урыс культурасы. Безнең бар Абдулла Тукай, Хади Такташ, Шәйхзада Бабич, Хәсән Туфан, монда күп язучылар безнең. Вот алар, язучылар, шагирләр, алар безнең культурабызны барлыкка китергәннәр һәм тотканнар. Мен аларны белергә кирәк. Туган тел, ана теле, нәрсәгә ул, нигә? Мин шулай вот уйлыйм, что белергә тарихларны, там, историю свою, да, это элемент, скажем так, язык — это элемент истории. Элемент культуры. Культуры. Ну, все же я сказал история. Почему важна история? Идеологически получается так, что люди, которые не знают свою историю, корни, предки, возникновения, они, во-первых, не могут уважать себя и, соответственно, другие народы. Как показывает практика, все же институт семьи, он именно хорошо сохраняется в тех народностях, в тех областях нашей большой Родины, где все же традиции сохранены. А это значит язык, любовь к своим нации, любовь к своей культуре. И я, наверное, скажу так. Ирга надо цугарга инде татарга. Вот. И тогда, конечно, как вот... Иленерге, да. Татар кызына. Вот. Поэтому вот шынды выход кына берзде, Мәскәүдә, да, кем мында туде, үсте, үзгәле булмый. Поэтому все, как сказать, в наших руках. Мин Айгөл Башарова. Бүген мине беренче тапкыр шушы бик кызыклы, бик зур кичәгә чакырдылар, штаб кичәсенә. Мин бик шатмын. Һәм әлбәттә бүгенге тема татар телен ничек сакларга, татар телен әлбәттә зур шәһәрдә ничек сакларга темасы мине бик тә борчый. Чөнки мин үзем әле бер ел гына Мәскәү шәһәрендә яшим. Һәм бик шатмын татар кешеләрен табып, шундый кичәләргә килгәнемә. Чөнки көндәлектә безнең татар телендә сөйләшү юк дисәң дә була. Әлбәттә дуслар, бер ел монда булгач та минем дусларым монда түгел, туганнарым да еракта. Һәм татарча сөйләшү, үз халкымның кешеләре белән сөйләшү әлбәттә зур шәһәрләрдә кыенрак. Беренчедән, татар телен саклап калу өчен минемчә әлбәттә шундый кичәләрне күбрәк ешрак оештырырга кирәк. Кичәләрне, әлбәттә форумнар, конференцияларны. Һәм инде татар кешеләрен чакырып, үзебезнең халкыбызның кешеләрен чакырып, татарча сөйләшсәк, минем уйлавымча, татар теле сакланырдыр дип уйлыйм. Кызганычка каршы, бүген Мәскәү татар яшьләренең күбесе татарча белми.
70% диләр, 50% диләр, бәлки күптер, әздер, бу мөһим түгел. Инде күпләре беренче буында гына түгел, икенче, өченче буында белмиләр. Аталары белми, бабалары белми. Килүчеләр арасында да яшьләр агылып килә Мәскәүгә, хәтта Казаннан да татар телсез яшьләр килә. Бу булган хәл һәм бар хәл әйме. Моны бер-беребезгә теге үгетләп утырудан әллә ни мәгънә юк. Икенчесе, сез бүген тормыш корып ятучы яшьләр. Бүген сез белем аласыз. Аспирантлар да бар. Алда әле гаиләләр корасыгыз бар. Карьер ясыйсыгыз бар. Беренче чиратта шул мәсьәләләр тора алда. Без дә яшь булдык, әйме. Милли мәсьәлә 40 яшьтән соң искә төште. Сезнең кебек вакытта милли мәсьәлә 8нче урында торадыр. Мин санап караган бар. Нәрсә, нинди приоритетлар куеп яшәгәнмен. Әмма бүгенге конкурент заманда, базар заманында, бу мегаполиста, Мәскәүдә, менә шушы юлны үтү өчен сез конкуренты булырга тиеш. Сез башкалардан акыллырак, көчлерәк булырга тиеш. Сез. Менә шул көчнең бер юнәлеше телләр белү. Бер тел белгән кеше ул түбән кеше. Без инде ике телле күпчелек татарлар. Инглиз телен белергә кирәк әйме. Менә рус теле белән инглиз теле ансы нигез, ансы инде сез гади башка белгечләр белән тигез дәрәҗәдә дип үзегезне сизә аласыз. Әмма хәзер яшьләр алгарак чыгу өчен тагын бер тел өйрәнәләр. Күпчелек инде тагын бер Европа теле дип укыганда өйрәтә башлыйлар. Сезгә бит каныгызга, телегездә булмаса да каныгызга язмыш бүләк иткән татар телен. Ул бар сезнең, мондамы, ул мондамы, каядыр бар ул сезнең. Татар теле төрки телләр арасында иң камил тел. Татар телендә нигез булып ята 7 чит ил теле. Димәк, татар теле нигезендә сез 7 чит ил теле белән төрек теле, Азәрбайҗан теле, казак теле, кыргыз теле, үзбәк теле һәм төркмән телен беләсез. Иркен рәвештә. Чөнки татар теле нинди юл үткән? Ул үзенә сеңдергән борынгы төрки телене, Шагатай телен, Кыпчак телен, Половецкий язык урысча, Урта Идел төрки телен, алтыннарда да булды ул. Һәм инде советлар заманында барлыкка килде Казан диалекты нигезендә әдәби тел. Димәк, тел үзгәреп торган. Һәм инде бүген Казан диалектын әдәби тел дип игълан итү ул башкалар телсез дигән сүз түгел. Сез шул Астрахань татарлары, Сибир татарлары, Кырым татарлары шул диалектларда сөйләшәсез дигән сүз. Аны гел уялып торырга ярамый. Аңлыйбыз бер-беребезне. Әдәби тел ул булай була, тегеләй була. Менә Германиядә бер генә әдәби тел, алар берсе аңламыйлар, әмма сөйләшәләр. Әйе, техник язык. Шуңа күрә мин нәрсә әйтмәкче булам, әмма татар телен өйрәнергә бүген мәктәпләр юк икәнен әйттеләр. Балалар бакчасы юк икәнен әйттеләр. Мөхит юк. Өйдә сөйләшеп булмый, кая сөйләшеп булмый. Шулай булгач, татар телен барыгыз да Асадулла йортына бара алмыйсыз. Шуңа күрә алыгыз бер чит төрки телене. Мин бүген тәкъдим итәм сезгә төрек телен һәм казак телен. Әмма аларны өйрәнергә татар теле нигезендә. Укытучылар менә интернетта да бар, курсларда да бар. Шул төрне белгән укытучыларны алыгыз. Түрк телен өйрәнәсез икән, түрк укытучысы булсын. Теге мөһим бетергән урыслар түгел, алар аны чит ил буларак өйрәнгәннәр дә сезгә аны алар начар өйрәтәчәкләр. Шуңа күрә түрк укытучыларыннан түрк телен, казак укытучыларны казак телен. Мин монда сезгә әкият сөйләмим. 20 ел элек мин моны үттем. Мин Мәскәүгә килеп эләккәндә, улыма һәм кызыма 6 яшь һәм 11 яшь. Алар Роза Ризерны бар иде, Институт стран Азии. Татар теле нигезендә ул түрк теле укытты аларга. Өйләренә барып бирделәр. Ул бала белән сөйләшә, татар теле дәрәҗәсе зуррак булса, дәресләр кыскарак. Татар теле булмаса инде баштан ук түрк яки казак телен бирә. Шулай итеп, бүген көндә 40-45 яшьлек кешеләр, кызым инде төрккә кияүгә чыкты шулай. Казанда яшиләр. Шулай ярым түрк, ярым татар оныкларым. Түркчә сөйләшәләр, татарча сөйләшәләр. Үзебезнең телне саклап инде 2010 елдан бирле үзебезнең Сува округында Сабантуй үткәрәм. Үзебезнең халыкны, татарларны җыям. Шулай. Елга бер. Без
Мәскәүдәге татар студентлары буларак, татар теле белән, татар культурасы белән бәйле кичәләрне бик тә яратабыз. Һәм һәрбер кичәгә барырга тырышабыз. Һәм калдырмыйча һәрбер кичәгә барабыз. Әйе, Диләрә әйтмешли, без Мәскәүдәге укучылар, Мәскәүдәге студентлар һәм Мәскәүдә авыр да түгел, ләкин андый ук җайлы түгел. Ягъни Казанда беренди татар кичәләрен, татар концертларын чыннан да җиңелрәк табырга. Мәскәүдә алай түгел. Һәм шуңа күрә менә мондый штаб уздыра торган кичәләр чыннан да бик мөһим татарлар өчен һәм бик мөһим Мәскәү татарлары өчен безнең фикеребезчә. Әйеме, Диләрә? Әйе. Штаб является примером именно того, что не нужно стесняться своего прохождения, там, не нужно забывать, кто ты есть в самом деле. И мы бы хотели, чтобы именно и других народов чтобы были тоже своего рода штаб, где они бы вспоминали свои традиции, там, свой родной язык, где они бы также пели, танцевали, то есть как не стесняясь ничего. И еще это большой плюс именно штаба, то, что они приглашают именно всех людей, там, других национальностей, других вероисповеданий. Любой тот человек именно гость. И это очень здорово. И, как видите, я сам не очень похож на татарина, да? Но уже в душе я есть татарин. Тема сегодняшнего собрания — это как раз как сохранить татарскую культуру. Особенно этот вопрос очень актуален среди молодежи. И я, в принципе, сам это очень хорошо понимаю, благодаря тому, что Рустам Фаизович эту проблему, так сказать, обозначил. Для меня тоже очень актуально, потому что сам я тоже из татар. Раньше первый язык, который я узнал, это был татарский. И мама, папа всегда говорили на татарском. И сейчас, конечно, это забывается, к сожалению. И хочется создать некое пространство, некое сообщество для того, чтобы молодые, так сказать, могли общаться на татарском языке, чтобы среди них это тоже, так сказать, продвигать, чтобы они татарский язык не забывали, как минимум. А еще лучше, чтобы учили и передали это последующим поколениям. Я считаю, что татарский язык, он очень важный для нас, как для представителей татарской культуры, для сохранения языка. Мы ведь являемся носителями этого языка. Мы те, кто должны передать его нашим детям, нашим внукам и правнукам, оставить и сохранить самое лучшее в языке. И для того, чтобы это сделать, нам в первую очередь необходимо знакомиться с татарской поэзией, с татарской культурой, с татарской литературой. Я бы хотел прочитать вам стих на татарском языке, автор стиха Рафис Кырбан. Стих называется «Татар күзләре». Мин татарны күзләреннән таныйм, карашларыннан таныйм мин аны. Карашлары аның мәхәббәтле, күзләрендә балкый иманы. Күзләрендә балкый бар үткәне. Гасырларның тирән эзләре. Сагыш аша карый бу дөньяга, хәсрәт ишкән татар күзләре. Кайда гына очратсам да, бер картмы ул, әллә сабыймы? Күңеленең сихри матурлыгын күзләренә карап таныймын. И татарның күңел көзгеләре, укыйм сезгә сәҗдә сүрәсен. Бу дөньяда татар күзләренең бер кайчанда нуры сүнмәсен. Вывод какой? Вывод штаба, который мы обсуждали. Мы должны создать площадки. Они должны быть повсеместно, везде. Может быть, на кухне, в подъезде люди, татары, должны собираться. Должны в группах института собираться. Вот сегодня наша задача была пробудить молодежь, так как многие учатся в учебных заведениях, чтобы они в группе собирались, в ячейки татарские, потом создавали автономии, вместе общались,
вместе выступали в командах КВН. Очень много методов, очень много современных методов. Сейчас можно татарский язык изучать в машине, значит, включать. Можно через интернет электронные книги читать. Но все это все равно зависит от объяснить людям. Вот. Каждый, вот мы призвали сегодня молодежь, вот, чтобы он в свое окружение обратился, обсудили они это, и чтобы эта тема им близка была, чтобы они душевно к этому отнеслись с пониманием. Вот была задача сегодняшнего вечера. Faydasınsız tuğan tilin soklar canlar Baş keserden korkmagan ana tilin saklap kalgan Sen bit ölmez şelil ruhlu büyük tatar Büyük tatar